Исәнмесез, хөрмәтле тугры тамашачыларыбыз. Моң сандыгында булган тагын бер борынгы уен коралы белән таныштырасым килә. Миннән табышмак, сездән җавап. Бер тактаны уярлар, эченә мәгънә куярлар. Мәгънә ялган сөйләсә, колагыннан борырлар. Башта күрсәтим уен коралын. Менә карагыз, менә шундый матур борынгы татар уен коралы. Таныдыгызмы? Әйе, дуслар, бу думбра. Думбра борынгы төрки татар музыка уен коралы. Күпчелек төрки халыклар бүгенге көндә дә уйныйлар һәм аларның бу милли уен коралы санала. Шулай ук күчмә халыклары элек тә уйнаган, бүгенге көндә дә ул халыклар уйный бирә. Бу уен коралын думбра дип күпчелек төрки халыклар атап йөртәләр. Мәсәлән, башкортлар, казахлар, ногайлар, татарлар һәм башка халык, төрки халыклар, төрки күчмә халыклар. Ә инде шуңа охшаган уен кораллары тагын бар кыргызларда, комус дип атала. Ул комус 3 кыллы һәм аның менә шушы латлары юк, алар бармак белән кине үзләре эзлиләр. Үзбәкләрдә дутар дип атала, аларның уен коралы озынрак. Төркмәннәрдә шулай ук дутар дип атала, аларның тимердән ясалган 2 кыллы уен коралы. Мәсәлән, шул кыргызларда 3 кыллы уен коралы, башкортларда да 3 кыллы уен коралы. Ә мәсәлән, безнең күрше төрки халыкларда, чуашларда ул тампра дип атала. Һәм 2 кыллылар бар, 3, хәтта 4 кыллы думбралар, тампралар билгеле. Инде тарихка килгәндә, думбрага охшаган уен коралларында инде бик борынгы чордан уйныйлар. Мәсәлән, борынгы шәһәрчекләрдә думбрага охшатып ясалган, терракоттан ясалган сымнар табалар. Аны галимнар 2000 ел элек ясалынган дип исбатлыйлар. Шулай Казакстан җирлегендәге булган тауларда, мәгарәләрдә, кыяларда шушы кыяларда ясалган думбра рәсемнәрен табалар. Бу рәсемнәрне инде галимнәр каядыр 4000 ел элек ясалган дип киләләр. Күрәсем, ни кадәр борынгы уен коралы, ни кадәр кызыклы, тарихлы уен коралы. Инде татарларда уйнаган шушы уен коралларында, менә бу моң сандыгыбызда булган уен коралы эксперименталь уен коралы. Менә борынгы сызымнарга таянып ясалган уен коралы. Күрәсеме, бу көрәк формасында ясалынган һәм дә инде менә шундый бер элмәге бар аның. Бу татар думбрасының бер билгесе булсын. Сезнең инде думбраның тавышын да ишетәсегез киләдер, шулай бит? Тавышын тыңлатыр өчен мин махсус профессиональ думбрачыны, дустымны чакырдым. Ул музыкант Кытай татары, Кытайда Шишмә авылында, Шишмә исемле татар авылында туып үскән музыкантыбыз Базарбай Бикшәнтәев. Ул хәзер безгә аучы зары дип аталган бер төрки көен уйнап күрсәтер. Ул көйне ул әтисеннән ишеткән, әтисе үз әтисеннән ишеткән һәм шулай торып инде бу борынгы көйне без дә бергәләп тыңлыйк.
Бик зур рәхмәт, Базарбай, син безнең борынгы татар төрки кылларын тирбәттең. Халык иҗатында шундый юллар бар. Гыйлем күп, гомер аз, кирәген өйрән. Шуннан да, без милләтебезгә кирәген генә өйрәнсәк, без тагы да кадерлерәк милләт булыр идек. Кызганыч, думбра кебек уен кораллары татарлар арасында кулланылыштан инде 200 ел элек төшеп калган. Аның урынына мандолина, скрипка, гармон ише уен кораллары килгән. Ләкин шулай да думбра безнең традицион борынгы уен кораллары рәтендә. Шушының белән сәхифәне төгәллибез. Киләсе очрашуларга кадәр исән сау булыгыз.